Йомшак җилләре кренгенә тәрәс кагып үтәләр. Алсу таңда уян дия бер хәбәр китерсәләр. Тәрәзәңне ач тизрәк, җил булып мин исәрмен. Иркәләп кенә чәчеңнән мин алсыпап үтермен. Җилләр шаярса янында, яраткан бер улың булып төшәрмен изләреңә. Җилләр шаярса янында, агылы битләреңә. Яраткан бер улың булып төшәрмен изләреңә. Изләреңә төшәрмен дә бер елма